Білім алу ғына аз, әлігі білімлеріні қоллану ұсылында табырға керек деп yazып қалдырған Алман әдебі фикір иесі Иоганн Вольфганг фон Гёте. Қойсы білімлер файдалы болырға мүмкін, һәм әлігі білімлеріні мәктәп оқушылары тұрмышта нешік қоллана алашақ. Тапшыруымызда бүгін шул хақта сөйләшербез. Исәнмесез, эфирда білім дүниясы. Алдағы минутларда. Келешек мақсатлары. Проектория бәйгісінде Татарстан мәктәп оқушылары нешік жеңу яулады. Әзірлікнің юғары режимі мәктәп һәм балалар бақшаларында нинди профилактик шаралар көрелі. Жерден 8 метр бейіклікте онлайн оқу студентларыны нинди хайлелер ойлап шығаруға әтәрі. Проектория һөнәри ориентация бүтін Россия форумы җиңүчеләре белән Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин очрашты. Бәйгенең мәгълүмати технологияләр юнәлешендә беренче урынны Иннополис лицей командасы яулады. Өченче урынга Казан федераль университетының IT лицей командасы лайык булды. Россия президенты күрсәтмәсе белән Проектория форумы инде 7нче ел рәттән үткәрелә. Онлайн форумда илнең 500дән артык мәктәп укучысы катнашты. Татарстан донын 5 команда яклады. Быел программада 6 өлкә тәкъдим ителде. Татарстан мәктәп укучылары мәсьәләләрне ничек шишеп чыкты һәм ни өчен мәгълүматлаштыру өлкәсе бүгенге көндә иң актуаль тармакларның берсе булып тора. Булар хакында хәбәрчебез Гөлфия Гыйбайдуллина. Бүгінгі күнде яшүсмерләр өчен мөмкинлекләр шиксез. 26-30 октябрь көннәрендә бөтен илдән мәктәп укучылары һәм педагоглар Проектория бөтен Россия форумының цифрлы программасында катнаштылар. Быел проект тагында кызыклы. Пандемия шартларында барлыкка килгән дистанцион уку форматы темасы да каралачак. Бу форумнан беренче чиратта без яңа идеялар һәм яңа проектлар китербез. Һәм әлбәттә яңа танышулар безгә тиңдәш булган кызык сфераларда беренче чиратта. Мәсәлән, безгә хәзерге пандемия вакытындагы IT сфера белән удаленка вакытында бик күп иттереп танышырга туры килде. Һәм без мәсәлән үзебездә бу удаленное образованиены үткәрү өчен үзебезнең проектларны тудырырга теләр идек. Проектория ул укучылар өчен профориентация бирүгә юнәлдерелгән интерактив цифрлы платформа, коммуникацияләр, һөнәр сайлау һәм проект бурычлары өстендә эшләү өчен онлайн мәйданчык, конкурслар, сораштыру һәм флешмоблар белән уен платформасы, шулай ук уникаль мәгълүмати белем бирү контенты булган интернет басма. Быел Татарстанда аның 5 команда яклый. Казанның 2нче һәм 7нче лицейларыннан 3 мәктәп укучылары командасы, КФУның IT лицее һәм Иннополис лицейнан 2 команда катнаша. Сейчас мы будем открывать для себя еще одну профессию. Хәзер без үзебез өчен җирне дистанциялаштыру белән бәйле тагын бер һөнәр алачакбыз. Инде кичен без Роскосмос компаниясыннан кейсларны эшләячәкбез. Бу безгә бик кызыклы. Онлайн форумның 5 көне дәвамында бөтен илдән 540 укучы пандемия чорында тармак белгечләренә нинди чакырулар белән очрашырга туры килүен җентекләп тикшерделәр. Быел программада 6 өлкә тәкъдим ителде. Фармацевтика, мәдәният, креатив индустрия, энергетика, медицина, мәгариф һәм IT өлкәләре. 28 октябрьдә Татарстанда 2 мәйданчык эшләде. КФУ лицейында һәм Иннополис университетында. Безнең укучылар 3 блоктан торган һәм цифрлаштыру темасына багышланган кейслар шиштеләр. Это очень интересная и хорошая возможность для школьников. Бу мәктәп укучылары өчен үзләрен проект эшчәнлегендә сынап карау өчен бик яхшы мөмкинлек. Алар бу ситуациядә нинди белгечләр ярдәм итә алуын анализлыйлар һәм бергәләп проект карарын эшлиләр. Һәм берничә көн барган форумның финалы 30 октябрьдә Ярославльдә узды. Программа зур ачык дәресне трансляцияләү белән тәмамланды. Татарстанда аны яклап Иннополис лицей командасы беренче урын, КФУның IT лицей командасы 3нче урынга лаек булды. О форуме Проектория мы узнали. Форум башлануы турында без алдан белдек. Шуңа күрә әзерләнер өчен бик күп вакытыбыз бар иде. Иң башта без конкрет тема турында белдек. Аннары интернеттан мәкаләләр табып укыдык. Кайбер технологияләрне үзләштердек һәм аларны практикада кулландык. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин җиңүчеләр белән очрашты. Алар белән якыннан танышып, аралашып бүләкләр тапшырды. Это опыт для детей. Бу балалар өчен зур тәҗрибә, чын мәгънәсендә һөнәр эчендә кайнау булды. Аларның белем тәҗрибәсе уңышка омтылышы, чөнки уңыш булай гына килми, аңа бит әзерләнергә кирәк. Укучыларыбызның җиңүләре белән без бик шат һәм алар белән горурланабыз. Проектория бөтен Россия һөнәри юнәлеш бирү форумы 2013 елдан башлап Россия президенты буйрыгы буенча үткәрелә. Пандемия белән бәйле барлык кыйнлыкларга карамастан, быел форум эшен дәвам итте һәм әһәмиятен югалтмады. Конкурс миңа бик ошады, чөнки без бер команда белән катнаштык. Без
ничек команда определяет окырга, ничек эшләргә, ничек коммуникатив булып, конкурсны җиңәргә тырыштык. Форумда Россиянең иң төп компанияләре һәм югары уку йортлары экспертлары, илнең иң яхшы педагоглары һәм һөнәри юнәлеш бирү өлкәсендә актуаль мәсьәләләрне хәл итү өчен берләштерелгән мәктәп укучылары катнашты. Менә бу проектория максатлары аның бик изге. Хәзерге вакытта мәктәпләрдә укучы яшь буынны шушы хәзерге вакытта булган профессия һөнәрләргә кертү, аларны сайларга ярдәм итү, алга таба тормышта үзләренең юлларын табу. Чөнки менә бүгенге проектория ул әлбәттә бик катлаулы шартларда үткәрелде. Дистанцион формада, аннан соң инде теге очрашулар сирәк булды, әмма ләкин аларны экспертлар карап тордылар һәм әлбәттә аларга бәя бирделәр. Рәсәй күләмендә проектория үткәрелүенә әһәмияте бик бай. Һәр катнашкан укучының үз сәләтен таба алуы, уңышлы үсеш өчен дөрес юнәлеш сайлавы, илебезнең чәчәк атуы, әлбәттә аның якты киләчәге гарантиясе булачак. Уку-укыту һәм кайнар аш белән тәэмин итү ничек оештырылган? Балалар дистанцион укуга әзерме? Биектау районы мәктәпләре һәм балалар бакчаларына эш сәфәре вакытында укытучылар һәм укучылар белән Илсур Хадиуллин шул хакта сөйләште. Мәгариф министры белем бирү йортларында Госпотребнадзор таләпләре буенча оештырылган укыту һәм тәрбия процесслары белән танышты. Мәктәп укучылары һәм балалар бакчаларында сабыйларның ничек укыганнарын хәбәрчебез Мәрсилә Искәндәрова күреп кайтты. Пандемия сәбәпле укыту процессы кабаттан дистанцион форматка күчмәсме икән дигән сорау күп ата-аналарны борчыган иде. Шулай ук мондый шартларда балаларының ничек белем алуы, ничек туклануы да алар өчен бик мөһим. Без бүген Биектау районында әлеге процесс барышын сезнең белән бергәләп күзәтәчәкбез. Биектау районы Әлдермеш урта гомуми белем бирү мәктәбе укучылары пандемия шартларында бөтен саклык чараларын да кулланырга тырыша. Көн сайын, дәрес сайын біз глазларын җиләтәбез, кулларын дезинфекциялыйбыз, маскалар киеп йөрибез, көн сайын температураны үлчиләр һәм температура югары булган өчен безне өйгә кайтып куялар. Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллинның Биектау районы мәктәпләренә килүенең төп сәбәбе ковид шартларында укыту процессы гына түгел, туклану кайнар аш мәсьәләсе дә. Мәктәптә укучылар өчен 2 атналык балансланган кайнар туклану рационнары белән меню эшләнә. Башлангыч сыйныф укучылары өчен дәүләт тарафыннан бер балага 51 сум 85 тиен күләмендә акча бүленеп бирелгән. Мәктәп Казан шәһәренең туклану департаменты белән контракт төзегән. Әмма шәһәр мәктәпләреннән айырмалы буларак, биредә әле мәктәп яны бакчасында үстерелгән азык-төлек бар. Димәк, укучылар мәктәптә үстерелгән яшелчә һәм җиләк-җимеш белән дә сыйлана. Пандемия шартларында авыл мәктәпләре укыту процессына әзер дип уйлыйм. Чөнки һәр бала үзенең керү, чыгу юлларын белә. Һәр класста күчү системасы бетерелде. Дәрестән дәрескә күчмиләр, балалар үз кабинетларында, үз бүлмәләрендә генә укыйлар. Шуннан соң ашарга төшү, ашханәгә бару процесслары оештырылды. Тәнәфесләрдә 2 класс бергә кушылмыйлар, алар айрым-айрым чыгалар тәнәфесләргә. 4 номерлы Биектау гомуми урта белем бирү мәктәбе укучыларының да хәлләрен белештек. Без укучыларны нәкъ тәменә әбәд вакытында очраттык. Мәктәпнең ашханәсе шәһәр дәрәҗәсеннән берни белән дә аерылмый дисәк була. Чөнки балалар ризык таратылган өстәлгә генә килеп утырмый, чират белән үзләре барып теләгән ризыкларын сайлап ала алалар. Без үзебез әзерләйбез. Безнең потому что полуфабрикатлар саклар өчен не предусмотрены помещения, холодильниклар җитми. Шуңа күрә без үзебез пешерәбез. И үзебез пешергән ризыклы балалар күбрәк ярата. 4 номерлы Биектау гомуми урта белем бирү мәктәбендә балалар өчен туклану бик яхшы оештырылган, чөнки расланган меню бар. Яратып ашыйм, алма, ипи, аш. Туклану сыйфатыннан тыш Илсур Хадиуллин балаларның социаль дистанцияны һәм туклану графигын үтәүләренә дә игътибар итте. Хәзер мәктәп ашханәләрендә бер үк вакытта берничә сыйныфта күрергә ярамый. Укучылар иртәнге һәм төшке ашны үз вакытында ашыйлар. Һәр көнне төрле әйбер, кайбер вакытта бәрәңге дә була, тукмаш та бирәләр, төрле салатлар, бик тәмле.
Пандемия шартларында саклык чараларын тагын да яхшырту өчен рециркуляторлар булдырыла. Татарстан хөкүмәте бюджетыннан 8930 рециркулятор сатып алу өчен 77 миллион сум акча бүленеп бирелгән. Бүген алар республика мәктәпләренә китерелә. Аларны гомуми кулланылыштагы урыннарга, ашханәләр, коридорлар, актлар залларына урнаштыралар. Рециркуляторлар беренче чиратта укучылар күп булган мәктәпләргә җибәрелә. Биектау районының мәгариф учреждениеләрендә алар инде урнаштырылган. Күн сайын мәктәпләрдә без алып барабыз фильтр, иртәнге фильтр балалар киләләр мәктәпләргә. Аларның термометрия белән без контактны карыйлар. Әгәр дә температурасы бар икән, аларны кире боралар. Аннан соң менә бу мәктәпкә безнең 4 авылдан алып киләләр автобус белән. Алып килгән вакытта башта карыйлар, автобуска кергәндә баланы тикшерәләр. Аның маскасы бармы, температурасы юкмы? Шуннан соң монда алып киләләр. Әгәр дә проблема булса, шунда ук хәл итәләр. Традицион формада дәресләрне үткәрү укытучылар өчен дә, укучылар өчен дә, әти-әниләр өчен дә зур шатлык. Чөнки компьютер алдында утырып кына нәрсәгәдер ирешеп булмый. Хәзерге вакытта килеп туган хәл мәгариф учреждениеләренең дистанцион укытуга күчүен таләп итми. Кайын агачына менеп укытучы белән элемтәгә чыга. Студент дистантта ниләр белән шөгыльләнә һәм социаль челтәр аңа укуында ничек ярдәм итә? Бу хакта безнең традицион кызыклы тәнәфес сәхифәсендә мәгариф дөньясының иң гаҗәеп яңалыклары белән Нияз Рахман. Сәлам дуслар, урамда салкын, узакламый яңа ел, димәк, акрынлап инде кышка кирип барабыз дигән сүз. Бүген безнең сәхифәдә агач башында укучы студент Рамзан Кадыров Marvel супергеройларына сугыш игълан итә. Булар хакында алдагы минутларда сөйләрбез. Яхшы белем алу теләге кая гына алып бармый, хәтта агач башына да менәргә туры килә кайберәүләргә. Омск өлкәсендә яшәүче Алексей Дудавадовның ничек онлайн дәресләргә йөрүе бөтен интернетны шаккаттырды. Сәбәбе шунда ки, ул яшәгән авылда телефон тотмый икән. Нәтиҗәдә студент авылдан 300 метр ераклыкта урнашкан агачлыкка көн сайын юл тота. Укытучылар белән элемтәгә чыгу гомумән онлайн дәрескә эләгү өчен ул көн сайын 8 метрлы кайын башына менәргә мәҗбүр. Җәй ярый инде, менә кышын парлар барышында монда утыру шактый кыен дип белдерә ул. TikTok йолдызына үрелгән егетне элемтә компаниясе вәкилләре ниһаять ишетә. Интернетны булдырырга вәгъдә итәләр. Ахыр чиктә Алексейга кышын агач башында үткәрергә туры килер иде бит. Ребят, утро начинается не с кофе. Наконец-то! Наконец-то я приехал на свою дачу! Боже мой, как же я по ней скучал! Рамзан Кадыров супергеройларга сугыш игълан итә. Чечен Республикасы башлыгы балалар майданчыкларында Тор, Капитан Америка һәм Человек-паук рәсемнәре булмаска тиешти. Чираттагы шундай объектларны караганда Рамзан Кадыровның якына бу персонажлар шаккаттыра да инде. Булар бит барлык фантазия, ә бездә үзебезнең чын геройлар бар, нәкъ аларның рәсемнәрен төшерергә кирәк ди ул. Marvel геройлары үзләре моны иштәгенә күрмәсеннәр инде, көч туплап Рамзан Кадыровка җавап кына кайтармасыннар тагын. Фильмнарында олар бит бик каты сугышалар. Больше никого? Куда еще больше? Һәм чираттагы малай чын мәгънәсендә герой. Һиндстанда яшәүче 6 яшьлек Архам Талсани Гиннеслар рекордлары китабына эләккән. Нәрсә эшләгән дисезме? Ул дөньядагы иң яшь программист. Хәзер малайның сәләте видео уеннар ясауда ачыла. Планшет һәм компьютерларны ул 2 яшендә ук кулланырга өйрәнә. Әтисе биргән дәресләр юкка үтми. Яшь программист белән Гиннеслар рекорды китабы вәкилләре элемтәгә керә һәм махсус сертификатны тапшыра. Хәзер малай исә укуга бәйле булган файдалы программалар язу турында хыяллана икән. Ведь правда креативно? Бүгенге менә шулар иде. Сәламәт булыгыз. Киләсе атада очрашырбыз. Сезне ниләр борчый? Тапшыруыбызның башка чыгарылышларын карыйсыгыз киләме? Безнең социаль челтәрләрдәге аккаунтларыбызга рәхим итегез. Белемгә омтылу кешеләрне алга этәрүче иң куәтле көч булып тора. Гыйбарәнең дөрестлегенә француз язучысы Бернар Вербер ышанган. Күбрәк белемгә омтылыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.